күпләрне бер сорау кызыксындыра. Сезне Тинчурин театрында күргәннәр нишләп йөридегез анда дип сорыйсы килә. Мен быйылада 33-нче сезонымда эшлим. Юк, чыннан халык мені җырчы буларак белә. Чөнки ул күбрәк күренәсең. Мондый театр сәхнәсендә мин соңгы елларда әлбәттә сирәгрәк, әмма минем эш урыным шул. Аллага шөкер, хәтта пенсия бирә башладылар. Әй рәхәт. Бер генә көндә минем дием юк теге пенсия биргәндә бит. Ниндер ел монда, нинди ел, хәтта декретымда кірмәгән әйбәт булды, миңа пенсия бирә башладылар. Рольләрем бар, театрны яратам. Аллага шөкер, шушы юлны 18 яшымнан башлап җибәргәнемә бер дә үкенмим. Бик рәхәтләнеп 33-нче елны эшлим. Ә менә Резидә бармы шундый образлар? Менә шуны уйлап карарга иде дигән бардыр инде ул? Актер кешенең бардыр. Мин инде теге әллә нәрсә теге кешедә башта нәрсә ул теге лирический героинялар, или теге Эсмеральдалар, инде әллә Джульетталар. Уйнау, андый кыяфәт Ходай Тәгалә бирмәде инде. Нишлисең? Хыялланмадым да, миңа Кабаниха, Шурәле, Граза. Шурәлеләр, валлаһи теге җыен әкиятта рольләр бирсәләр, суаналар, сылар, бөтенесе алар мине киде. Аларында уйнарга кирәк. Аны уйнау әле текәрәк, шуңа күрә рәхәтләнеп уйныйм. Бер дә андый. Резидә мине менә һәр вакыт сокландырды сезнең шул оптимизм, менә гастрольләрдә йөргәндә, күзгедән үзегезне күргәч, эй Алла, иң матуры үзем инде дип сез шулай итеп китә торганыгыз. Мин дә шуны кулланам. Рәхмәт сезгә. Уңышлар юлдаш булсын. Җавабыгыз өчен бик зур рәхмәт.